жаңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Бөгелмәле яңа фонтан бизи. Еш экологлар углерод ізін кимету чараларын өйрәне. Мансур Гыйләшевнең Микулайы кинода да пәйда булды. Бөгелмә шәһәренең универмаг янында яңа фонтан ясау эшләре тәмамлану стадиясендә. Ул кеше шәһәрләр һәм тарихи җирлекләр проекты нигезе буенча алып барыла. Шәһәр әлеге федераль конкурста 2020 елда җиңү яулаган. Хәзер аның ярдәмендә җәмәгать территорияләре төзекләндерелә. Тулырак мәгълүмат Айгөл Шәрәфиевада. Подрядчы эшкә июнь айында керешә. Төзүчеләр иртәнге 8-дән төнге сәгать 1-гә кадәр 2 сменада эшли. Һава торышының нинди булуына карамастан, хәтта яңгыр да аларга кымаучы уламый. Иң мөһиме, куелган сроктан калышмаска диялар. Хәзерге вакытта подписание актов водоснабжения буенча. Хәзер җибәрергә можем фонтанны. Башта 2 смена эшләргә туры килде, вакытында өлгерү өчен инде. Вот хәзерге вакытта кыскача космический ремонтлар инде вакыт як. Битү ягында инде. Эшләр тәмамланып килә. Инкур җәмгыяте төзүчеләре хәзер косметик эшләр белән мәшгуль. Су җибәрүне көтәләр. Проект буенча ул төп фонтанның өч ягында урнашкан җирлектә шарлавык төсле агачак. Үзәк фонтан шәһәрнең төп мәйданындагы фонтан кебек төсле һәм музыкаль булыр дип көтелә. Этот фонтан также будет работать цветомузыкально, оригинальный архитектурным решением, согласно тех эскизов, которые были предоставлены по конкурсу. Кече шәһәрләр һәм тарихи җирлекләр федераль проекты буенча эшләр киләсе елда да дәвам итәчәк. Фонтан янындагы сквер территориясендә велосипед юллары ясау планлаштырылган. Алга таба анда аттракционнар, туклану нукталары барлыкка киләчәк. Мәктәп укучылары яш галимнәр ролен сынап карадылар. Алар Татнефть компаниясе һәм киләчәк сүрәтен Бөтен Россия проекты оештырган углерод изен үзләп тикшерүендә катнаштылар. Тормышыбызда углерод изен ничек исәпләп, аны киметү чараларын безнең тикшерү төркеме белеп кайтты. Мы проведем экологическое исследование поисков углеродного следа. Проектта инженер-лицей укучылары катнашты. Алар экологик трендларны өйрәнеп, белем дәрәҗәләрен киңәйттеләр. Инженер-лицей укучысы Ангелина Косова әлеге проектның замана форматта узуына шат. Китап тотып лекцияләр язу түгел, ә безгә гадәти телефон аша белем алу кызыклы ди. Проект кысаларында ул мәктәпкә бару кейсын сайлаган. Если мы едем на автомобиле, то как раз-таки мы совершаем больше всего выбросов в атмосферу. Потому что, когда мы едем маленькой группой людей, нам приходится ездить все больше. А, допустим, если мы будем использовать троллейбус или автобус для этого, то тогда количество выбросов гораздо снизится. А если мы вообще будем ездить на велосипеде, то тогда оно пропадет. Углерод изен киметү бүгенге көннең иң мөһим бурычларының берсе булып тора. Аны киметү буенча чаралар кертү белән Татнефть системалы рәвештә шөгыльләнә. Для нас является очень значимым и важным, чтобы Безнең өчен халыкның барлык катламнары, бигрәк тә укучыларның экология тематикасында хәзер үк катнашуы мөһим. Экологиянең ниндидер лозунг түгел, ә фән икәнлеген аңлап, көн саен шул сорау буенча нинди дә булса чаралар эшләргә, кечкенә адымнар, кечкенә карарлар белән ничек тәэсир итә алуын белү кирәк. Своими маленькими действиями, маленькими шагами, какими-то маленькими решениями. Поглощает кислый газ и выделяет кислород. Процесс такой, процесс. Как? Правильно, то есть код будет фотосинтез. Давайте напишем с вами фотосинтез. Яш экологлар эшкә тотынганчы тикшерүне кураторлары укучыларга мәсьәләләрен аңлаттылар. Эш өчен балалар тикшеренү чемоданнарын алды. Алар барлыгы 10, һәрберсе билгеле бер тормыш шартына туры килә. Өчендә фәнни комикслар, файдалы эко-бүләкләр, су саклау аэраторлары, кояш батареясында эшләүче фонарь, велосипед язагы, яктылык чагылдыручы беләзек һәм башкасы. Мы детям показываем то, как важно. Без балаларга дөньяны мөстәкыйль тикшерүнең, мәгълүматны анализлый белүнең никадәр мөһимлеген аңлатабыз һәм без балаларны критик фикерләүгә, мөстәкыйль рәвештә исәпләүләр ясарга өйрәтәбез. Балаларның һәрберсе үз тикшерүче чемоданын алып, бот ярдәмче белән углерод изен исәпли һәм экологик яктан чиста яшәү рәвешен алып барыр өчен төрле ситуацияләрне чагыштырып, кайсы әйбернең кайчан кулланырга икәнен сайлый ала. Более экологичный образ жизни.
Татарстанда өлешчән мобилизация мәсьәләләре буенча чат-бот эшли башлады. Анда 400-дән артык популяр сорауларга җаваплар табарга була. Бу хакта өлешчән мобилизация үткәрү буенча республиканың оператив штабы хәбәр итә. Уңайлылык өчен боттагы сорауларга җаваплар хәрби комиссариатлар, мобилизация тәртибе һәм шартлары, предприятиеләр эшчәнлеге, социаль гарантияләр һәм башка темалар буенча бүленгән. Шулай ук аның аша мобилизацияләнгән эш бирүчеләрнең мондый хезмәткәрләр алдындагы бурычлары өчен түләү, кредит каникуллары бирү кагыйдәләре турындагы мәгълүмат белергә була. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Микулай психологик триллерын ябык күрсәтү булды. Бу триллер татар драматургы Мансур Гыйләҗевнең шул ук исемендәге пьесасы буенча төшерелде. Аның буенча эш 2021 елның сентябрендә башлана. Нәтиҗәдә фильм 2 ел төшерелә. Моңардан нәрсә килеп чыкканын безнең иҗат төркеме белеп кайтты. Тамаша алдыннан кинореквизит һәм фотокүргәзмә ярдәмендә кунаклар Крәшен мәдәният һәм сәнгать дөньясына чумалды. Күргәзмә эшләп торган арада этник музыкаль коллективлар чыгыш ясады. Микулай пьесасын драматург Мансур Гыйләҗев 2019 елда яза. Не подскажете? Я деревню ищу, Сарсаскуль. Баш каһарман гомерен Сарсаскүл авылында үткәргән 60 яшьлек ялгыз Крәшен карты. Авылда электр юк, шәһәргә бары авыр. Ләкин беренче күренешкә авылда тормыш гөрли. Микулайның авырлы хатыны, әти-әнисе, авылдашлары бар. Көннәрдән бер көнне авылга бер кеше килеп чыга. Ул үзен аның улы Степан дип таныштыра. Шул чак Идел дөнья җимерелә башлый. Коточкыч чынбарлык ачыла. Мин бик зур хөрмәт белән карыйм Крәшен халкына, Крәшен милләтенә. Алар миңа бик якын, чөнки безнең бабалар, әбиләр Крәшен авылда яшәгән. Шуңа күрә мин алдым бу әсәргә, ул бик кызыксындырды менә театрларны. Мин бик бәхетле кеше, минем үземнең бүгенге көндә театр дөньясында 4 Микулаем бар. Һәм ниһаять кино өлкәсендә дә бер Микулай барлыкка килде. Әлмәтләр Микулайның тарихы белән инде таныш. Шәһәр драма театрында әлеге моноспектакльне 2020 елда куйдылар. Әлмәт Микулай Рафик Тахировны кинода күрергә була, әмма башка персонаж буларак. Я очень хотел... Фильмда Татарстанда уйнаган Микулай булырга тиеш. Мин бу мизгелне саклап калырга теләдем. Бу минем өчен мөһим иде, чөнки алар хикәяне беләләр. Әлмәт Микулай фильмда тулы һәм бик кызыклы роль уйный. Очень интересная роль. Төп герой Микулайны Виктор Сухоруков, аның яшь йөкле хатыны Нәштәне Екатерина Агеева уйнады. Алар барысы да чит, ләкин үзен Микулайның улы дип таныштырган Степан авылга килгәнче бәхетле яши. Степанны Иван Добронравов уйнады. Очень была деликатная работа с тем... Бик нечкә эш башкарырга туры килде. Чөнки бу герой әйләнә тирә дөнья һәм төп герой белән үзен ничек тотарга тиешлеген күрсәтү авыр булды. Шуңа күрә бу минем өчен актер буларак кызыклы тәҗрибә. Был бы очень мне как вызов для меня, как для актера. Проект Татнефть компаниясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Әле яңа чыгуына карамастан, фильм инде кино дөньясында уңышларга ирешергә өлгерә. Бу елның сентябрендә картина «Русские премьеры» программасында Мәскәү халыкара кинофестивалендә көчле игълан ителгән иде. Һәм тәнкыйтьчеләрнең һәм беренче тамашачыларның уңай бәясен алды. Федераль каналлар Микулайны Россия милли киносының сирәк мисалы дип билгеләде. Олия Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда район үсеше өчен үзләреннән зур өлеш керткән, 90 яшын тутырган һәм аннан да өлкәнрәк булганнарны тәбрикләүләр матур гадәткә әверелде. Шундый хөрмәтләүне Сәпәй авылындагы гомер кичерүче Минҗихан апа Юнысова да кабул итте. Бу хакта толырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Юбилярны район башлыгы урынбасары Роза Галиева тәбрикләп җылы сүзләрен җиткерде. Хөрмәтле Минҗихан апа, шушы медальны тапшырам. Юнусова Минзиган Хусниддиновна награждается юбилейной медалью в честь 90-летия Азнакаевского муниципального района. Минҗихан апаны котларга балалары, оныклары, туганнары җыелган. Бер баласы хәтта гаиләсе белән 8 көн дәвамында Грециядән махсус кайткан. Юллар ерак, еллар катлаулы дип тормаганнар алар, әниләрен гомер бәйрәме белән тәбрикләргә ашыкканнар. Бик зур рәхмәт шу нык хөрмәтләгәнегез өчен. Менә медаль, еще президентның бүләк хаты. Вот, шу Гурур мин, что минем шундый әни бар. Бәйрәмеңдә бүген сине котлыйм.
Sağlık, selametlік тілейк. Үзіңе де, балаларға да, балаларының балаларына да. Минҗихан апа 90 яшьтә булуына карамастан зиһенле, корыш иманлы, шигъри күңелле. Мин кыз бала булып тугачтында, әткәй мине бер дә сөймәгән. Кыз китердең нигә ул түгел дип, әнкәемне тиргәгән. Гомер бәйрәме белән котлап, ихлас теләкләр күп яңгырады. Алга таба да саулык, сәламәтлек ташламасын үзен. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.